Һич тә күңелем ачылмаслык, эчем пошса, Үз-үземне күрәлмичә рухым төшсә, Җәфа чиксәм, йөдәп бетсәм, бу башымны куялмыйча Җанга җылы һичбер төшкә. Хәсрәт соңра, хәсрәт килеп алмаш-алмаш, Күңелсез уй белән тәмам әйләнсә баш. Күзләремнән кибеп тә җитмәгән булса, Хәзер генә сыгылып-сыгылып елаган яшь. Шул вакытта мин кулыма китап алам, Аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем, Шуннан гына дәртләремә дәрман табам. Укып барган һәрбер юлым, һәрбер сүзем Була минем юл күрсәткече йолдызым. Сөйми башлыйм бу дөньяның ваклыкларын. Ачыладыр, нурланадыр күңелем, күзем. Җиңелләнәм, мәгъсүмләнәм мин шул чакта. Рәхмәт әйтәм укыганым шул китапка. Ышанычым арта минем үз-үземә, өмет берлән карый башлыйм булачакка.